Татарстанда көннән-көн мәчетләребез саны арта, әмма алар арасында заман гарасатларын кичкән тарихи иман йортлары да бар. Шуларның берсе Яшел Үзән районының Мулла Иле авылында урнашкан. Тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажында. Яшел Үзән районының Мулла Иле авылы мәчетенә 150 ел. Узып барышлый әлеге мәчеттә Габдулла Тукай да заманында дуга кылган диләр. Мулла Иле авылында тарихи мәчет 1873 елда төзелә. Дөрестән дә районыбызның эчтәлекле шундый мәчетләр булуы да үзе бер шатландыра. Икенчедән, Аллага шөкер, ислам дине сүнмәгән, матур итеп бабайлар, әбиләр шушы мәчетләрне төзекләндереп, шундый үзенә карата заманауи шартларын тудырып, менә шулай итеп гыйбадәтләрен үтәп баралар, азаннары яңрап тора. Безнең бәйрәмебезне балаларның Коръән уку бәйгесе белән башлап җибәрдек. Коръән укырга, әлхәмдүлилләх, күрше авылдан да килделәр. Бу өлешебез безнең искиткеч дәрәҗәдә бик матур булды. Юбилей уңайнан үткәрелгән Коръән уку ярышында җиңелүчеләр юк. Барысына да бүләкләр тапшырылды. Кичкенедән үк миңа дин турында бабай сөйли башлаган иде. Һәм 4нче класста безгә мәктәпкә Эмиль абый килде һәм безне мәчеткә чакырды. Шуннан китте дә мин мәчеткә йөри башладым. Алмаш буын әнә шулай дини тәрбия аша әзерләнә Мулла Иле авылында. Тимергали хәзрәт Юлдашев Мулла Иле халкының шатлыгын уртаклашырга Казаннан кайткан. Аның фикеренчә, мәчет тарихы ул халкыбыз тарихы. Бу безнең халык өчен бик зур горурлык дип әйтер идем. Һәм киләчәктә дә менә шушындый тантаналы вакыйгалар, иске тарихи мәчетләребез тагын да күбрәк ачылсын иде. Мәчет мәҗлесенә авыл халкы бик зурлап әзерләнгән. Biz bugün qonaqlarını qarşı aldıq, samavur çayları qoyduk, qorlığan çayları, qıymaklar pişirdik, pulaflar pişirdiler. Bütün qonaqlarımız bunda üstəlgə jıyılıb bik zor rəhmətlər etdilər. Тарихи мәчет атаклы казаковларның матди ярдәме белән төзелгән. Шушы баба мәчете янында басып торуыма мин бик шатмын, бик канагатмын. Гомумән казаковлар, алар шушы тарихта бик зур эз калдырган шәхесләр, алар сәүдәгәрлек тә иткәннәр, аннан соң тормышта сәясәт белән дә шөгыльләнгәннәр. Аларның нәселләрендә Салиф Сайдашев, Мулла Нур Вакитов һәм дә беренче татар профессоры Газиз Вайдуллин кебек атаклы танылган шәхесләр бар. 150 ел эчендә әлеге мәчеттә эшләгән имам-хатибларның шәҗәрәсе дә бар. Аны һәм мәчет белән бәйле истәлекләрне җирле тарихчылар, бигрәк тә үзе дә әлеге мәчеттә имам булып эшләгән Рауил Сайфетдинов туплаган. Аның эшен улы дәвам итә. Әлеге мәчетнең имам-хатибы Вали Хайдар Кутлахмәтов вакытында бу мәчет үзенең иң зур куәтенә ирешә. Вали Хайдар Кутлахмәтов Шихабетдин Мәрҗәнинең яраткан шәкерте һәм гомумән тарихта Вали Хайдар Кутлахмәтов Шихабетдин Мәрҗәнинең эшен алып баручы иң уңышлы булуларның берсе итеп карала. Шихабетдин Мәрҗәни шушы мәчеттә булган һәм Вали Хайдар хәзрәткә үзенең кулъязмаларын тапшырып калдырган. Гомумән бу мәчет Шихабетдин Мәрҗәни генә түгел, Каюм Насырины да, Габдулла Тукайны да, Гайнан һәм Баһаутдин Вәисевләрен дә бик яхшы хәтерли. Габдулла Тукай Мулла Иле авылына дусты Гыйззәтулла Галиәкбәров белән кайта. Бер кич кунып, әлеге мәчеттә гыйбадәт тә кыла. Шунысы сөенечле, 150 ел элек салынган мәчет әле дә иман сагында. Бу мәчеткә безнең халык бик мактанып, улмаса халык йөри. Көненә укыйбыз, азаннарны әйтәбез. Тел күрке сүз, авыл күрке мәчет. Мулла Иле мәчете дә тарихыбыз сагында торучы
әхлак һәм тәрбия учагы. Мөршидә Җиһан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары өчен махсус Яшел Үзән районыннан.